Кешегі бек матур еске алу кешесіне жиылдық. Әлбәттә инде ең біріншілерден рахмет айтасымыз келе Ғабдулла Рахипуловның туғандарына. Әлбәттә инде алар башлап жіберді, шушы еске алу кешесіне болдырғайды, ясырғайды деп бізге филармонияға келіп кірділер. Якындарының еске алу әлбәттә ол туғандарының төп бурычы. Ләкин мен ойлаймын, біздің татар халқымыздың менә шушындай шәхесләрне онытмыйча еске алу кичәләрен уздыру безнең төп бурычыбыз дип уйлыйм. Һәм рәхмәт әйтәсем килә сезнең исемнән дә, үземнең исемнән дә менә шушы залның директорына Кадим Назарович Нуруллинга, чөнки ул икеләнмичә дә Айрат килеп кергәч, әлбәттә, Айрат, ярдәм итәбез, бу концертны без ясыйбыз, әлбәттә, шундый шәхесләрне без онытмаска тиеш. Һәм нинди генә кичәләр узсалар да, Кадим Назарович икеләнмичә дә һәрвакыт ике куллап уздыра. Менә безнең әле күптән түгел Вафира апаны искә алдык, Зиннур Мөхәммәтовны, менә бүген Габдулла абыйны искә алабыз. Һәм киләчәктә дә филармония гына түгел, мәдәният министрлыгы һәм хөкүмәтебез дә безгә ярдәм итсен иде. Һәм әлбәттә, халкыбыз белән бердәмлектә менә шушындай олы шәхесләрне безгә онытмыйча гына искә алып алырга язсын иде. Рәхмәт сезгә.